Хәзер игътибарыгызга Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы белән берлектә әзерләнгән мәдәни ярдәмче сәхифәсен тәкъдим итәбез. Без бу атнада республикабызның мәдәният оешмаларында узучы спектакльләр, күргәзмәләр, концертлар һәм премьералар турында сөйлибез. 22 ноябрьдә Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама Татар дәүләт драма театрында Сәгыйть Рәмиев әсәре буенча куелган «Таң вакыты» спектакле. Бу Сәгыйть Рәмиевнең төп әсәрләренең берсе. Ул татар халкының яңача яшәешенә мәдхия, яңа хисләр, яңа омтылышлар белән сугарылган дөньяны яңача күрүгә корылган. 26 ноябрьдә Әкият Татар дәүләт курчак театрында «Шүрәле» яңа фантазия спектакле. Фәрит Яруллинның «Шүрәле» балеты яңача яңгыраш тапкан. Курчаклар аша тамашачылар Татарстандагы иң танылган музыка әсәре белән таныша ала. «Шүрәле» спектакле татар сәнгате ядкәрләренең берсе, иң алдынгы әсәрләрнең берсе. «Шүрәле» балеты музыкасына махсус уйлап табылган спектакль. Биредә курчак театр сәнгате, хореография, драма һәм инде бийек музыка кулланылып эшләнгән фэнтези жанрындагы спектакль. Шуңа күрә без үзебезнең тамашачыларыбызны залларыбызда күрергә шат булабыз. 27 ноябрьдә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында «Өйләнәм _тат» спектакле. Минем өчен бу спектакль нәрсә белән үзенчәлекле. Беренчедән, бу спектакльдә миңа яңа стильдә, миңа хас булмаган стильдә җырлар язарга туры килде, чөнки режиссер шундый максатлар куйды. Һәм мин бик яратам менә театр үземне яңа яктан ачкан вакытларын. Һәм менә бу спектакльдә яңа җырлар, яңа музыкалар һәм юмор һәм шундый яшьләр энергетикасын сез күрерсез. Концертлар турында. 23 ноябрьдә Салих Сәйдәшев исемендәге дәүләт зур концерт залында Казан дәүләт консерваториясе театраль мозаика дип аталган концертын тәкъдим итә. Программада Казан консерваториясенең опера студиясе һәм халык уен кораллары оркестры катнаша. Дирижер Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Рәхмәтуллин. 25 ноябрьдә Татар дәүләт филармониясендә «Праздник русской песни» дип аталган концерт. Программада халык арасында иң популяр рус җырлары, композиторлар әсәрләре. Шулай да алар инде күптән рус фольклорының бай өлеше булып тора. 28 ноябрь көнне Сәйдәш мәдәният үзәгендә Закария фолк төркеме Казанда үзенең беренче концертын тәкъдим итә. Без күп милләтле Закария фолк төркеме. Төркемебездә 4 кыз: татар, башкорт, мордва һәм крәшен. Без инде экспедициядә төрле халык көйләрен яздырып, бүгенге көндә аларга яңа сулыш бирәбез. Татарстаныбызда 7 районда гастрольләрдә булып үзебезнең программабызны күрсәттек һәм тамашачылар безне бик шәп кабул иттеләр. 28 ноябрь көнне сәгать 6-да Сәйдәш мәдәни үзәгендә без сезне барыгызны да безнең беренче концертыбызга чакырып калабыз. Концертта Татарстанның халык артисты, голос проекты финалисты Эльмира Калимуллина катнаша, Илги Шейхразиев, Малси Мьюзик, Шонер Паул, Алмаз Ахунов һәм Казан дәүләт консерваториясе фольклор ансамбле. Барыгызны да чакырып калабыз. Килегез һәм рәхим итегез. Ноябрьнең 22-ннән 28-нә кадәр Казан Кремлендә Татарстанның табигать тарихы музеенда Татарстан тоелуклары дигән күргәзмә эшли. Бүгенгә менә шулар, яңа очрашуларга кадәр.